Җомга көн 13 шулай булуга карамастан бүген гражданлык хәле актларын теркәү идарәсендә бу елның 100нче пары мөнәсәбәтләрен законлы рәвештә терки. Исәнмесез, сезнең белән Алсу Мөкаддәс. Безне кыру фактлар кызыксындырмый, безнең өчен һәр мәсьәләнең килеп чыгу сәбәбен, аның шишелешен табу мөһим. Исхар мәгълүмати аналитик тапшыруның бүгенге чыгарылышына кыскача күзәтү ясыйк. Язгы кыр эшләренә әзерлек башланды. 2015 ел уңышының киләчәге бүген хәл ителә. Төнлә минус, көндез плюс һава торышы язгы ташуны алдан кисәтә. Иректә тик бер шарт белән шартлы хөкем ителүчеләр өйдә утыра. Җинси юл белән юктырылган инфекция ВИЧ яңа рекордлар куя. Югалган алтын йолдыз Газинур турында Хозыр Ильяс. Баш каланың сәүдә үзәкләренә бер-бер артлы кызыл әтәч куна. Вьетнам базарында чыккан янгын фаҗигаларын әле онытырга өлгермәделәр. Казанның Киров районында урнашкан Адмирал сәүдә үзәге ут эчендә калды. Янгын таралу мәйданына карап, аңа 4нче дәрәҗәдәге катлаулылыкны бирделәр. Югары температурадан 3 катлы бинаның керү конструкцияләре ишелә. Үлүчеләр дә бар. Тикшерү барышында янгын ут үткәргечләрнең кыска ялганышы нәтиҗәсендә килеп чыккан дигән фикерләр раслана. Вьетнам базарында 2014 елның көзендә чыккан янгыннан соң шәһәр мэры Ленар Закиров Бөгелмә шәһәренең янгын куркынычсызлыгы хезмәткәрләре алдына үзәк базар һәм сәүдә үзәкләрен тикшерү бурычын куйган була. Кимчелекләр табыла һәм аларны төзәтергә вакыт бирелә. Татарстан баш каласында булган фаҗигадан соң әлегә расланмаган мәгълүмат буенча дәүләтнең янгынны күзәтү бүлеге хезмәткәрләре Бөгелмәдә тикшерү эшләре башлады. Прокуратура хезмәткәрләре шулай ук планнан тыш тикшерү эшләре башлап җибәрергә җыена. Без һичшиксез сезне тикшерү эшләренең барышы белән таныштырып торабыз. Иректә булып та иректән мәхрүм булган кешеләр, бу шартлы хөкемгә тартылучылар. Алар закон тарафыннан расланган көн режимын алып бара. Кичке 10ннан иртәнге 6га кадәр гаеплеләр өйдән бер адым да атларга тиеш түгел. Моның шулаймы юкмы икәнлеген җинаять башкарма инспекциясе хезмәткәрләре даими рәвештә тикшереп тора. Бу юлы аларга безнең төшерү төркеме дә кушылды. Әлеге Бөгелмәлегә гуманлы суд беренче хөкем утырышында ук ышанычны кредит итеп бирә. Шартлы хөкем алу белән гаепле ир-егет төрмә киемнәрен ераккарак яшереп куйган. Ул иректә булса да, аның иреге чикле. За какое преступление осуждены? 112 часть 2. На путь исправления каким образом встаем? Никак пока. На работу устраиваться надо. Бу ел башыннан җинаять башкарма инспекциясе участок полиция хезмәткәрләре белән берлектә 6 тапкыр рейдка чыккан. Алар шартлы хөкем ителгән гражданнарның законны үтәвен барлаган. Тәртип сагында торучыларның кул астында шундый 270 бөгелмәле. Шуларның 9-ы балик булмаган үсмерләр. Возложена судом обязанность это без уведомления инспекции не изменять место жительства. То есть для того, чтобы инспекция и сотрудники инспекции имели возможность их контролировать, то есть они должны знать местонахождение. Пришли мы сейчас, проверили, дома его нет. То есть он нарушил судом возложенную обязанность. Мы его вызываем в инспекцию. В инспекции письменно предупреждаем об отмене, выносим предупреждение об отмене условного осуждения. И после этого направляем дело в суд. А уже суд может постановить, если это первое нарушение, допустим, могут продлить срок от 1 месяца до 1 года. Шартлы хөкем алган гражданнарның кичке сәгать 10ннан иртәнге 6га кадәр өйдән чыгарга хакы юк. Өстәвенә, аларга кеше булган урыннарда спиртлы эчемлекләр куллану катгый тыела. Нәкъ шул таләпне аларның күбесе бозада. Напоминаю вам вашу обязанность, которая судом возложена на вас. Первое, не менять место жительства без уведомления инспекции. Ну естественно. Понятно. Куда собрались, пришли, написали заявление. И не привлекаться к административной ответственности. Рәшәткә артында түгел, өйдә уңай якка үзгәрү кебек мөмкинлекне күпләр теләми. Законны үтәмәгән очракта җинаять башкарма инспекциясенең хезмәткәрләре хөкем ителүчегә кисәтү ясый. Кабат хөкем бозу очрагы теркәсә, аны инде төрмәгә җибәргә мөмкиннәр.
Арбаны кыштан әзерләгән хуҗалыклар инде бүген буксуга чыгарга әзер. Язгы кыр эшләре вакытында бер генә көнне дә заяга үткәргә ярамый дип әйтә авыл хезмәтчәннәре. Быел бөгелмә хуҗалыклары чәчү эшләренә иртәрәк керешергә мөмкин. Яз иртә килде. Чәчүлек техникасының әзерлеген район башлыгы Ленар Закиров шәхсән карап чыкты. Аның тәнкыйть сүзе кайсы хуҗалык җитәкчеләре исеменә яңгырады. Бу хакта тулы репортажны сез объектив итоги недели мәгълүмати аналитик тапшыруында карый аласыз. Авыл хуҗалыгы темасына Иләк сәхифәсендә дә тукталырбыз. Бөгелмәдә булган вакыйгаларның һәрберсен Иләк аша үткәреп, җентекләп, төрле яктан ачып бирергә тырышырбыз. Кече фермер хуҗалыклар саны буенча Бөгелмә районы республикада беренчеләр рәтендә. Бүгенге көндә Бөгелмәдә 45 крестьян фермер хуҗалыгы. 2014 елда башлап җибәрүче фермер программасы буенча 2 гаилә үз эшенә нигез сала. Рафаэль Ибрахимов 24 башка ферма төзи. Лилия Фәтхетдинова эре мөгезле терелек үрчетә башлый. Гаилә фермаларын үстерү программасы буенча 50 башка исәпләнгән сөт фермасы төзү өчен Надежда Шәрифуллиновага 2 миллион сум күләмендә грант бирәләр. 1 миллиардка якын акчаны Бөгелмә уңышлы сарыф итә. Республика программалары өчен бирелгән акчаның тиененә кадәр төзелеш объектларына тоталар. Эш темпы буенча да Бөгелмә алдынгылар рәтендә. Безнең районда аеруча капиталь ремонт программасы уңышлы эшләп килә. 87 йортның инде 46-сында капиталь төзекләндерү эшләре башланган. 21 март көнне көндезге сәгать 3-тә ТВ-центр каналында Бөгелмә книга рекордов фильмы зәңгәр экраннарга чыга. Бу иҗат җимеше Бөгелмә телевидение хезмәткәрләренең чын табышы. Ярослав Гашекның оныкчыгы Мартин Гашек Бөгелмәгә үз хәбәрен җибәргән һәм ул фильмның йөзек кашы булды. Карагыз, безнең шәһәр турында бик күп кызыклы мәгълүмат белерсез. Шул урында тукталабыз кыска вакытлы рекламадан соң. Быел елгалар ярларыннан чыгып ташырмы? ВИЧ-инфекция турында мәктәп эскәмиясеннән сөйләшү кирәкме? Бу сорауларга җавап белергә теләсәгез, безнең белән калыгыз.